milli duygularını uyanır. Tataristan Kim Tatarca söyleşin. Tatarlıklı sapı. Gıybetke umtulu. Tatar halkı, Tatar devletin yavadan kul Türkiye'den ya ol bir devleti bulmayan millet. Tatar yazmaları. Şahslar sahibesinde Tatar'dan көрнекле улы 90 яшьлеген билгеләргә җыйнучы Гали ага кыш белән чыраштырабыз. Бар гомерен милләткә багышлаган Гали ага кыш бүгенге көндә туганнары белән Төркиянең Анкара каласында гомер итә. Татар тормышы белән бәйле көнүзәк мәсьәләләр буенча интернет аша фикер алыша. Үз милләте өчен янып киеп хезмәт итә, көрәшә, Кырау түгел, акыл белән көрәшә. Иҗаты һәм тормышы турында китап нәшер ителгән 1978 елда Гали агага Швейцариядә чыгыш ясарга туры килә. Шул чорларда ул халыкларның үз дәүләтләре булырга тиешле дигән сүзләрен алгы сызыкка куеп эш йөрткән. Турысын бәреп әйтүче һәм шуның белән ул батыр кеше. Biz хәзердә куркып кына, ялып кына сөйли торган нәрсәләрне ул дөнья күләм форумнарда сөйләгән. Азатлык һәр халыкның ул табигый нәрсәсе. Азатлык булырга тиеш. Һәрбер милләт үзенең булдыра алганча дәүләтен кырырга тиеш. Менә аның әйткән сүзләре моннан ничә еллар элек хәзер инде тормышка аша. Дөньяда ничә милләт үзенең дәүләтен булдырды. Гали ага кыш Казанга исә 1990 елда килә. Безнең өйдә чыктык та инде балконга, лоджиягә азан әйттеләр. Беренче тапкыр Казанда азан яңгырады. Әле безнең арада бар Сәгыйть абый да Австралиядән килгән татар. Икесе дә җыладылар булар. Шәхес Кытайда туган, андагы татар саңнан рус мәктәбен тәмамлаган. Әти-әнисе исә Пенза якларыннан сәүдәгәрләр гаиләсе заманалар үзгәргәч Кытайда төпләнеп калырга мәҗбүр булалар. Берничә телдә иркен аралашучы Гали ага Төркиянең югары уку йортында белем алган. Ничә еллар халыкны Азатлык радиосы дулкыннары аша дөнья хәбәрләре белән таныштырган. Татар зыялылары аның турында журналист, бер вакытта тарихчы һәм бер вакытта сәясәтче дип әйтүчән. Шуннан да ул бүгенге көндә дә тарих турындагы бер нәрсә белән дә бәяләнми торган хәзинәләрне түкми-чәчми яшь буынга җиткерү кебек хәмәл башкара. Тапкыр менә аның белән сөйләшеп утырганда бер әңгәмә вакытында чыктыр менә кешеләрнең яраккан шөгыле турында сүз чыккан инде. Һәм ул чакта әйткән сүзе минем хәтеремдә калды. Kimdir muzika bilan shug'ullanadi, kimdir rasm san'ati bilan, kimdir sport bilan. Men esa deb aytgan u chaqda olayog'i. Mening eng yoratgan shug'ulim hobbi, kishilarga yordam etu. Ham shunda to'shlay ul, mana yordam masalasida bik zo'r ahamiyat ham ig'tibor beradi. Ham bik oshiqqa yordam etarga oshiqqa. 4 studentка o'zining pensiyasidan stipendiya berib bora. Ягъни яшь буынга ул булыша, аякка басырга, укырга һәм үзенең эшчәнлеген күрсәтә. Бу бит теге бай кеше түгел. Ул гади пенсионер дип әйтәгән инде. Менә шушындый яшьләр өчен ул янып киеп йөри инде. Икенче бер ягы бар аның, ул татар халкын гел бердәм булырга чакыра. Бер-берегезгә ярдәм итегез. Бер-берегездән бердәм булыгыз. Һәм шул чакта сез көчле булырсыз дип әйтә алыр. Менә Али аганың шул ягы инде игътибар итте. Татарстанның Чаллы каласында Гали Акыш исемендәге лицей бар. Казандагы Акымет дигән пансионатның эшләвендә дә Гали аганың тырышлыгы зур. Татарстан милли музеена ул үзенең архивында тапшыра. Аңа элек-электән татар зыялылары белән аралашып яшәргә насыйп булган. Гаяз Исхакыйның варисы булуы гына да күп нәрсә турында сөйли. Гаяз Исхакый аңар васият итеп калдырган. Шушы юлдан сез тайпылмагыз, милли азатлык юлында сез хезмәт итегез дип. Һәм Гали ага бу хезмәтне чын күңелдән изге хезмәтен башкарып килә.
2004 елда Төркиядә күренекле татар улы Гаяз Исхакыйга багышлап конференция үткәрелә. Озак еллар бөтен дөнья татарлар лигасы рәисе булган Гали ага шәхеснең эшчәнлеге турында чыгыш ясый. Инде менә дөнья җәмәгатьчелеге Гали ага акышның 90 яшьлеген билгеләргә җыена. Мәскәү нәширләре аңа багышлап китап бастырмакчы. Зыялылар Татарстанда да фәнни конференцияләр үтсә иде дигән теләкләрен юллыйлар. Һәм Гаяз Исхакый исемендәге премиягә дә лаек булуын җиткерәләр. Али Акышның шушы премияга лайык дип табам мен һәм аны һичшиксез менә шушы нигә аның туган көненә булдырсак, без бик яхшы, бик изге эшләрлек дип уйлыйм. Milli duygularını Bizning uyandıran. Tatariston Kim Tatarca söylesin. tatarlıkны саклый. G'iybatga umtuluv. Tatar халкы, татар дәүләтен яңадан кул Türkiye dünya дәүләте булмаган милләт Татар язмалары. Татар язмалары.